Яңаша бүйік татар тілінде исәнмісіз деп дәшәм сезге мин Гүлназ Сәфәрова. Һәм біз шоу-біз тапшыруын башлап жибәрәбез. Инде күреп торасыз, шоу-біз тапшыруы яңа форматта біз сезгә студиядан җырчылар турындагы иң соңгы яңалыкларны тәкъдим итәргә әзербез. Ұзақ яңа ел бәйрәмнәре артта калды. Хәзер инде без бер атна эшләп алырга да өлгердек. Бу атна гомумән соңгы айлар нинди яңалыклар алып килгән, әйдәгез белешик. Илгәрәй Сергей Жуковтан җыр сатып алган. Алина Даутованы туган көне белән котларбыз. Ләйсән Гимаева тормыш иптәше Булат Бәйрәмовка багышлап гимн яздырган. Салават Фәтхетдиновның 55 яшьлек юбилее хакында да сөйләшербез. Һәм шулай ук соңгы арада бик актуаль булган кар көртләрендә кайсы җырчыларның батып калганнарын да әйтеп узарбыз. 10 гыйнвар көнне татар эстрадасының мэтры Салават Фәтхетдиновның 55 яшьлек туган көне булып узды. Шушы уңайдан Салават Фәтхетдинов берничә көн рәттән филармония концертлар залында үзенең концертларын куйды. Ә инде кульминацион концерт булып, нәкъ менә 10 гыйнвар көнне куелган концерт саналды. Салаватны котларга дип аның күп кенә иҗатташ дуслары килде. Алар арасында 10 гыйнвар көнне шулай ук үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүче Резидә Шәрәфиева белән Альфред Екшембетов. Шулай ук танылган җырчылар арасыннан якташы Хания Фәрхи, Филис Кахиров, Хәмдүнә Тимергалиева да бар иде. Салават Фәтхетдиновка айрым котлау сүзләрен Татарстан Республикасының мәдәният министры Айрат Сибгатуллин җиткерде. Sarı şaşak gül bağışlı, yuramağı sarışkan, öyle gezmek mağısılığın, beyle barsın yazmışkan. Зәмхәрир суыкларда туучы яшь башкаручыларны барласак исә, без иң беренче чиратта Алина Даутованы туган көне белән тәбрикләп китә алабыз. Алина әлбәттә үзенең бәйрәмен Салават кебек үк зурлап, зур сәхнәләрдә уздырмады. Ләкин шулай да кыз бик кызык булды, барысы да бик шәп үтте дип сөйләде. Туган көненең дуслары, туганнары белән өйдә үткәргән. Ә нәрсә бүләк иттеләр соң соравына исә ул елмаеп кына ул бүләкне инде миңа 20 декабрь көнне пирамида сәхнәсендә биреп куйдылар ди. Әлбәттә, Алина Даутова татар җыры премиясе хакында сүз алып бара. Быел ул безнең алтын барска ия булган җырчыбыз. Ә менә аның якын туганнары, тормыш иптәше, кайнанасы һәм кайнатасы Алина Даутовага туган көненә норка тун бүләк иткәннәр. Алина елмая, балкый һәм сөенә. Без исә шулай ук Алинаның сөенечләренә кушылабыз, туган көне белән тагы бер тапкыр тәбриклибез һәм аның клибын карап китик. Легендар Руки-Вверх төркеме солисты Сергей Жуков җырчы Катя Лельгә җыр иҗат иткән. Әмма ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында ул җырны Илгәрәй башкарган. Илгәрәйнең альбомында әлеге җыр «Мы из 90-х» дип атала. Юк, бу плагиат дип уйлый күрмәгез. Бирүк Илгәрәй әлеге җырны Сергей Жуковның үзеннән 15,000 сум тәңкәгә сатып алган. Сатып алган, җырлаган һәм нәтиҗәсен Сергейга тыңларга җибәргән. Сергей тыңлагач, җыр нормаль килеп чыккан, барысы да яхшы, ләкин әз генә әрмән акценты сизелә дип үзенең фикерен әйткән. Сергей, бу әрмән акценты түгелдер, бу мөгаен татар акцентыдыр. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга, яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга, яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Шоу-біз яңалыкларын дәвам итик. Ләйсән Гимаева тормыш иптәше Булат Бәйрәмовка багышлап гимн яздырган. Гимн дип инде махсус Булатка багышланган җыр. Аны Ләйсән белән Булатның кызлары Таңсу белән Зифа башкарган. Җырның исеме «Әтием кадерлем» дип атала.
Җырны яздыру авыррак булган әйтергә кирәк, чөнки алар булаттан качып кына, белдермичә генә яздырырга тырышкан. Һәм шулай эшләгәндә. Булат исә бу җырны тыңлагач, аның күзенә хәтта яшьләр килгән. Ә сез исә шушы җырның премьерасын Балалы Солянка концертында күрә алачаксыз. Гомумән Балалы Солянка концертында бик күп танылган җырчылар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Кар көртләре соңгы арада бик актуаль темага әйләнеп китте бу сүз тезмә. Бигрәк тә яр җырчылар Диләрә Илалетдинова, Эмир Нәгыймова һәм Руслан Кириметдинов өчен. Менә шулай яңа ел каникулларында алар өчәү төялешеп балык бистәсенә концерт куярга киткәннәр. Һәм машиналары карда батып калган. Диләрә Илалетдинова трактор эзләп авылга таба киткән. Эмир Нәгыймова белән Руслан Кириметдинов машинаны үзлектән этеп чыгарырга тырышканнар. Дуслар, әгәр дә сез үзегезнең районыгыз, авылыгыз тирәсендә батып калган машина, аны этеп маташучы яшьләр яисә авылда трактор эзләп йөрүче бер яшь кенә кызны күрсәгез, зинһар өчен ярдәм итегез аларга. Бәлки алар сезнең якларга килеп концерт куярга теләүче җырчылардыр. Күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгырең ташы булса Шоу-біз яңалыкларын дәвам итеп, кабаттан Балалы Солянка концертына әйләнеп кайтты. Әлеге проект инде быел 2нче тапкыр уздырыла һәм концертка әзерлек эшләре күптән башланып китте. Бу проектта күп кенә танылган җырчылар чыгыш ясый. Араларыннан, мәсәлән, Гүзәл Уразова, Закир Шахбан, Равил Галиев, Рөстәм Асаев, Булат Нигъматуллин, Хания Фәрхи һәм башкаларны атап үтә алам. Мин әле генә санап киткән танылган җырчылар барысы да үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Хания Фәрхинең кем белән җырлаячагын яисә биячәген хәзер белерсез. Махсус репортажыбыз. Татар эстрадасының иң популяр җырчысы Хания Фәрхине тамашачы сәхнәдән, телекраннардан күреп ияләнгән. Әмма беренче сыйныфта укучы Ыныга Әминәне биюгә йөртүче Дәвани буларак, без аны беренче тапкыр күрәбез. Әминә шөгыльләнгән арада Хания апа әз генә сөйләшеп алыйк. Хания апа, менә бик тыгыз гастроль графикларыгыз мен карап утырдык. Сезнең буш көннәрегез шул кадәр әз. Беренчедән сорыйсы килә, 30 ел инде сез сәхнәдәме? 30 елга якын. 30 ел була. Һәр доим тамашачыны җәлеп итү, нинди дә булса яңалык уйлап табу. Ничек ул? Ничек 30 ел буе һаман да шундый югары үрдә калырга мөмкин? Миңа калса, иҗат кешесе генә түгел, тормышта һәрбер кеше һәрбер көннән ниндидер бер мәгънә күрә белергә тиештер. Мин инде бигрәк тә шулай тормыш үзе өйрәтә. Һәр даим без яңадан яңа кешеләр белән очрашып торабыз, яңадан яңа кызыклы шәхесләр белән. Менә алар җырларга күчә. Һәм дә мин Әлбәттә, инде җырның кушымтасы кабатланган шикелле кабатланмыйча мөмкин түгел. Әмма шунда һәрбер чыккан көнне ниндидер бер яңа алып килә алсаң, тамашачыңа үземнең яраткан иҗат тамаша. Менә шуның белән мөгаен җәлеп итә аламдыр дип уйлыйм. Әмма бу үзем өчен дә кызыклы сер. Шуңа менә яңадан без әле чыгып китәбез. Берсе көнгә Тольятти, Самара якларына, Ырымбур якларына тамашачыларыбыз көтә, билетлар үзе сатылган. Менә шул бит инде дулкынландыра да, тагын нәрсә белән әз генә гаҗәпләндерә микән залда утырган тамашачыларым дип үзеннән үзе уйлыйсың, йоклый алмаган чаклар да була. Шундый. Минем янәшәмдә нәфис гимнастиканың яшь өметле йолдызчыгы Әдилә Зәйнуллина. Әдилә, сәлам, нишләп йөрисең син? Сәлам. Мин тренировкага килдем. Тренировкага килдем. Әдилә үзе уялып кына утырса да, аның инде багажында бик күп конкурслар бар, бик күп җиңүләр бар. Әдилә, син кайсы илләрдә булганың бар?
Мен Болгарияда, Будапештта, Москвада менің кубоклар. Кубокларың күбейме? Сен аларда бірінші орынларны жеңіп қайттың. Әйе. Әдилә, сен 31 январь күні катнашачаксың балалы солянкада. Сені кім шақыртанда? Ханяпа. Ханяпа, сен оқойын білесің? У менің сестренканың дәуәнесі. Дәуәнесі. Сен аны күптен білесің далай болғашына? Әйе. Сен аның номерін матурлап, матур шығышлар күрсетешексің. Инде нәрседе болса үйрене башладың ма? Әйе. Әнде киімде боласың хал еттің ме инде? Әйе, яшыл. Яшыл төс. Купальник. Сен бізге бірінші номерін күрсете аласың ма? Әйе. Әйдәгіз қарап алайық. Балаларның бәхетлігіне болсынlar, шул хақта бар ойларым. Өзі баламынан қадірлірек, баламның балалары, ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Өзі баламынан қадірлірек, баламның балалары, ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Балаларым насip buldu көрерге, бишіклерді тибіретірге, иркелерге сүйерге. Өзі баламынан қадірлірек, баламның балалары, ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Өзі баламынан қадірлірек, баламның балалары, ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Байлық яшьләргә шундый киләчәгең барда, рәхәтләнеп яшәргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары, яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары, яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Balamdan kadirlerek, balamның балалары, яшілігіме алып қайта, оныклар мені тағы. Өзі баламдан кадірлерек, balamның балалары, яшілігіме алып қайта, оныклар мені тағы. Өзі баламдан кадірлерек, balamның балалары, яшілігіме алып қайта, оныклар мені тағы. Яшілігіме алып қайта, оныклар мені тағы. Ханяпа, сіз Татар эстрадасында бірінші тапқыр псевдоним алып шыққан кіші сәхнеге нәрсе этәргіш болды. Әтегізінің исемен алуы мендедір бір символик мәғнәсі бар маның. Неден келіп шықты бұл Ханяпа? Мұнда ауыр да рахатта деген сөз бар бит әлі. Яратып яшауы ауыр да рахатта.
Мин менә шул язмышның бер кискен борылышы аша, мин беренче ерим аша фамилиям Галиева иде. Аннан аерылганнан соң мин Халидуллина кыз фамилиям белән беренче афишамны чыгардым. Әмма менә шул теге аерылу дип әйтүнең соңгы ноктасы куелмаган иде. Бала бар, Алия бар, шул очрашканда теге зур рулонлы афиша белән ул миңа китереп сукты. Күземнән яшьләр атылып китте. Шуннан менә бу соңгы ноктасы булды. Безнең икебезнең арадагы мөнәсәбәткә. Аннан уйладым да, нигә соң әле? Псевдонимны язучылар белән бик нык аралаша идем. Язучылар арасында гына иде ул вакытта, Татарстанда да, Башкортстанда да юк иде. Иң беренче булып әтиемне Фәрхил Ислам тулы исеме Фәрхи дип яратып әйтеп йөртәләр аны барысы да. Мин тоттым да менә шуны иң беренчедән Хания Фәрхи буларак чыктым сәхнәгә. Бу ниндидер яңалыкта булды беренчедән. Тамашачыларыбызга аннары инде Фердинанд Фәтхи китте бит. Менә шул аның әзрәктәге сез сорагач bütün tüp sebebin әйтеп аңлатырга мен һич кенә читен, чөнки тормыш бу, аның төрле чаклары була. Менә шушындый теге авырлык аша миңа килеп чыкты псевдонимны алу үземә файдага гына. Һәрбер мизгелдән кыенлыктан да файда таба белергә кирәк дип әйтәсем килә. Номер мы хотим сделать татарский, фольклор, танцевальный. Тем более детишечки первый раз у нас как бы знакомятся с фольклором татарским. Это для нас опять-таки новая программа. Мы учимся, обучаемся, учим истоки в той республике, в которой мы живем. И, конечно же, когда получается такое сотрудничество с бабушками, с родителями, для нас это большая школа, и это дорогого стоит. Мы никогда не отказываем и рады этому только. Рәхмәт сезгә, Эльза Робертовна, бик зур, чөнки менә сез әйтәсез, не отказываемся, башы төшмисез. Бу безнең өчен дә бик кадерле, чөнки шушы безнең өчен, менә әле дәвәниләр өчен, әниләр өчен, әтиләр өчен сабыйларның менә шушындый хезмәтен алып зур сәхнәдә халыкка күрсәтә алу бик кыйммәтле әйбер. Бик зур рәхмәт сезгә. Ничек менә хәзер ял итәсез? Менә шундый тыгыз гастроль яңадан ничек туасыз? Сез бит менә соңгы арада шундый күңелсез хәлләр кичердегез, димме? Сәламәтлек какшап китте. Ничек яңадан аякка бастыгыз? Каян көч аласыз? Миңа төрле мөхит кирәк. Менә әле өйдә булдым, тырышып бәлеш пешердем, үземнекеләргә яисә берәр тукмаш кисеп аш. Инде борылып, шунда ук урамга чыгарга кирәк, берәр театр, спектакль караргамы, концерт караргамы. Һәм иң яратканым әлбәттә мин балаларга барып, аиләгә барып, оныклар сөю. Алар минем башка атланып йөрергә мөмкин, өстемнән йөрергә, нәрсә телиләр шулар, аларның белән аларча булып, сабыйларча булып, менә шушылар көч бирә, әлбәттә. Әни, мисен сау, аның белән сөйләшеп утыру, туганнарым, энем Салават белән, сеңем Фирүзә белән. Анда инде менә әле күрәсез, балалар нәкъ шушылай йөгерешеп йөриләр минем, туганнарымның балалары. Ничек була ул племянниклар, племянницалар дип әйтеп өйрәнгәнбез бит инде. Монда безнең Биектау районының Зуркиег авылында йорт төзедек Габдулхай белән. Шунда рәхәтләнеп ял итәбез. Ул мунчасы, ул күлләре рәхәт чаңгыга да чыккан чаклар булды. Менә хәзер инде бу ел чыгалмадым, әмма киләсе елларда Алла бирсә чыгарбыз. Хәния апа һәрвакыт ниндидер ачышлар ясаучы кеше икәнегезне без сезнең беләбез. Үзегезне тик яткырмавыгызны, якыннарыгызны менә ишеткән идек. Габдулхай абый сезнең өчен махсус без катырып, һәм сез 45 яшьсегездә беренче тапкыр тимер аякта чыккансыз. Әмма бу арада шундый гадәти булмаган уйлар килмиме башыгызга? Аның өчен Габдулхайга мин бик нык рәхмәтлемен, чөнки мин кичкенә чакта андый мөмкинчелек булмады безнең авылыбызда. Ул 45 яшьтә беренче тапкыр
тимираяққа басу жеңілден түгел, біз барыбыз да мен генә түгел, Алия, Алсу, Ғабдылхай жиналашып шыға едік. Шуарға һәм бүтін күршеләр чыга башладылар. Ул анда шыршык утыртып куйды. Безнең ишек алдына ясады ул шул катокны. Ул чакта директор ТСЖ иде. И аннары инде Алсу белән бергә укучы малайлар, кызлар килә башладылар. Үзенчә бик кызыклы кышыбыз булды ул. Аннары инде мин әлбәттә чаңгыда йөрергә яратам. Гадәти булмаган нәрсә. Мин быел менә Ғабдылхай авылда ишек алдына матур итеп күл ясап куйды. Балыклар җибәреп, үзенчә бер теге ял зонасы дип әйтик икән инде. Мин бик нык телим, әле менә зур бассейнга барып җитешкән юк. Ғабдылхайны котыртам, зур бассейн төзеп. Андый мөмкинчелек бар безнең Казанда да. Шушындай әйберне эшләргә өчен ким безнең үз студиямда яшьләр бик күп киләләр миңа. Ул бит теге студияда тирләп пешеп җыр яздыру гына түгел, ял итү чарасы да булырга тиеш. Менә шундый хыяллар бар инде. Шушы елдагы һәрберебезнең алга куйган максатларыбызга ирешергә насыйп булсын. Чөнки һәркем кичен ятканда иртәгә нәрсә эшләсен уйлап каналаштырып ята. Киләсе елларга балаларым турында, мин оныкларым турында уйлыйм һәм иң йөрәгемдәге теге җылылыгым әниемнең исән сау булу фәниянең. Һәм дә инде менә безнең әле асуыбыз бит инде 20 яшькә китте. Кемнәрнең генә кулына килеп беләгер икән минем кызым дип исән сау гына укысын, укып бетерсен. Икътисади университетта финанслар институты дип әйтик инде. Матур гына кияүгә бирергә насыйп булсайды кызымны. Кияү бармысың инде? Ансы сер булып калсын әле. Чөнки бар дисәм, сайларга урын калмаячак, кызыбыз бит. Сер булып калсын. Кияүдә булмаган кызларым бер генә дигән. Кияүдә булмаган кызларым пока бер генә, әнә Әминәсе үсеп килә инде ризаклавы. Бусы әлбәттә шаярту, әмма һәрбер шаяру сүзендә җитдилек тә бар. Ул алга куйган иң зур максатларыбызның берсе дә булып торсын әле. Тем-тевине мин хөрмәт итеп мин генә карамыйм, бөтен Башкортстаннарыбыз да карый, шуңа якташларыбыз карасалар, сәлам сезне. Инде репортаждан күренгәнчә, Хания Фәрхи җырлаячак, ә аның оныгы Әминә биячәк. Хәзер Әминә белән әбисе көне-төн репетицияләрдә. Әлбәттә, башка җырчылар да алардан калышмый. Балалы солянка концертында катнашучы барлык балаларга, аларның әти-әниләренә, йолдызлы составка уңышлар телик. Әмин Гөлназ Сәфәрова, бүгенгә сезнең белән сау булашам.